газетасы хезмәткәрләре, килгән кунакларыбыз һәм безнең бик талантлы авторларыбыз. Безнең «Благодарение» дип исемләнгән хәйрия фонды 2015 елның 7 июлендә Дәүләт Советы депутаты Салихов Кирик политический инициативасы белән оештырылды һәм үз эшен 2 ел дәвамында дәвам итә. 2 ел гына булса да, бик зур эшләр башкардык һәм башкарабыз, Аллага шөкер. Күп районнарда эшлибез. Шәһри Казан газетасы белән бу безнең беренче проект кына түгел. Без бу газета хезмәткәрләре белән бик дус, авылларга йөреп, авыл халкының тормышларын, гыйфадәтләрен, яшьләрне күрсәтү темасында бик күп очрашулар белән авылларга йөргәнбез бар. Фәрит Муллаевич безнең президент фонды «Благодарение» әйтеп узды инде, бик күп эшләр килде һәм бик күп эшләр алып барылды. Мин генә сайлап алды дип дөрес сайламаган булса, мин генә гаепле түгел, бөтенебез дә бик каты эшләдек. Но каймагы сезнең эшләр дип кабул ителде. Шуңа сезне бүгенге очрашуга чакырдык. Әлеге конкурста катнашкан һәрбер кешеләрне дәген җиңүче дип танырга тәкъдим итәбез. Чөнки һәрбер семьядагы үзенең әтисе турында, кемдер үзенең приемный әтисе турында бик матур, бик җылы хикәяләр язган. Шуңа күрә без үзебезнең хәйрия фонды исеменнән бөтен катнашучыларга да рәхмәт хатлары әзерләдек һәм җибәрәбез аларны, һәрбер авторларга барып җитәр.